Qozonda bir atna элек Кlara Цеткин урамында җимерелгән тарихи бина буенча яңа мәгълүмат ачыкланды. Объектның хуҗасы прокуратурага аны тулысынча сүтәргә телим дип белдергән була. Милли хуҗасын исә моның өчен җинаять җаваплылыгы булачагы турында кисәтәләр. Исегезгә төшерәбез, узган елларда Киров районында гадәттән тыш хәл килеп чыга. Тарихи бинаның дивары юлга җимерелеп төшә. Ни өчен бина хуҗасы аны сакламаган соң? Закон хәзер кем яклы? Барлык сорауларга Рания Абдрахманова ачыклык кертергә тырышты. Я стоял вот на той остановке и вдруг услышал такой грохот, как вот нейтронная бомба взорвалась, такой глухой взрыв. Гүрелтәү тавышына борылган Алексей Ларионов башта тузан иемен генә күрә. Аннары гына диварның юклыгы ачыклана. Ял көнне, көпә-көндез бу урында машина һәм кешеләр булмавына әле дә аптырыйлар. Чөнки кояшлы як булгач халык шушы тротуардан йөргән. Һәр көн моннан йөрибез, үтәбез. Менә бу җиргә хәлек чыкканы юк. Страшно, и даже страшно здесь. Бездә йөридек ул яктан, куркыныч, ул ягыннан түгел, бу ягыннан да йөрергә куркыныч. Упасть оно должно было давно. Ул күптән авырга тиеш иде инде, чөнки калган диварларны әллә кайчан сүтеп бетерделәр, терәүләре юк иде. Бу урамнан йөк машиналары да йөри, димәк кайчан да булса ул вибрация булган якка авышыр иде. Узган гасырда монда сантехприбор заводы булган. Заманында биредә эшләгән сантехника җиһазлары Татарстанга гына түгел, бөтен Россиягә таратылган. Бүген исә заводның бу бинасыннан хәрабә генә калган. Татарстан прокуратурасы тикшерүе күрсәткәнчә, бина артындагы җирләр шүп-шар белән тулган. Ул сак астында булмый, шуңа эченә теләсә кем кереп, теләсә нишләп йөри алган. Мы выявили, что длительное время собственник бездействовал в отношении данного объекта. Узак вакыт дәвамында бу бинаның хуҗасы әлеге объектны саклар өчен берни дә эшләмәгән, акча кертмәгән, корылманы ныгыту өчен алдан ук проект әзерләмәгән. Шул битарафлыгы диварның өлешчә җимерелүенә китерә дә. Тикшерү нәтиҗәсе буенча сантехприбор оешмасы генераль директорына карата прокурор күрсәтмәсе языла. Ачыкланган хокук бозу очракларын төзәтергә кушалар. Моннан тыш предприятие җитәкчесе объектны җимерелүдән саклар өчен ни эшләргә җыенуын күрсәткән проект тәкъдим итәргә тиеш. Ул документның Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау комитетында хуплануы зарур. Здание, расположенное по адресу город Казань, улица Клара Цеткин, 18. Казанның Кlara Цеткин урамында урнашкан бу бина шәһәрнең тарихи йөзен билгеләүче, тарихи кыйммәткә ия объект санала һәм дәүләт сагасында тора. Шуңа аны сүтергә, җимерергә рөхсәтсез үзгәртергә дә ярамый диләр комитеттан. Шунда бу объект элеккеге Алафузов биналары, кайберләре 19 гасыр ахырында ук төзелгән. Он известил об этом письменно. Безнең сорауларга бинаның хуҗасы язмача җавап бирде. Бина киләчәктә ишелмәсен һәм курбаннар булмасын өчен корылманың бер өлешен фасадын җимерергә җыйнам дигән. Әмма мәдәни мирас объектларын саклау комитеты рөхсәтеннән башка моны эшләргә ярамый. Ачык мәгълүмат буенча сантехприбор оешмасын бүген Альберт Хакимҗанов исемле кеше җитәкли. Ул вазифасына әле быел март аенда гына керешкән. Татарстанның урта һәм кече бизнес реестрында ул 2017 елдан бирле тора. Андагы мәгълүматтан күренгәнчә милек һәм машиналар лизингы белән шөгыльләнгән. Хәзерге вакытта берничә фирма директоры ни өчен ул үз биләмәсендә куркынычсызлыкны тәэмин итми. Бу сорау белән аңа рәсми хат юлладык. Берничә тапкыр аның белән элемтәгә чыгып карадык. Тик сюжет эфирга әзерләнгән вакытка җавап алынмады. Корреспондент новости. Вы сейчас в Казани? Вы в Казани сейчас? Да. Попозже, пожалуйста. Безнең белән элемтәгә кермәсә дә, прокуратура вәкилләре сүзенә караганда, сантехприборның директоры яңа проектны тиз арада эшләргә вәгъдә бирә. Әмма әлегәчә ике сорау ачык кала. Ни өчен хуҗасы бинаны шушындый хәлгә җиткергән һәм ни өчен тарихи объектның саклыгын беркем дә контрольдә тотмый? Рания Абдрахманова, Алмаз Зыядинов, Игорь Романов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.